Нәқ Қазан артында бардыр бір ауыл, қырлай диләр. Жырлағанда күй үшін тауықлары жырлай диләр. Гәрші анда туғмасам да мин біраз тұрған идім. Жерні әзмәс тұрмалап шәшкән идім, урған идім. Ул ауылның һич онытмыйм әр яғы. Ушлаушта кабул ителәр ме? Алдан әскене хәбәр бирсәк ителәр. Сез анда да бар диясез. Ушлаушта барабызмы? Ишек алып Bir 20-25 minut hazır turu yol saldılar. Geri aşağı koymışlar. Менә монда яңа кишек иске кишетмәнгә аша керәсез дә. Bir 20-25 minut. Ушлаушта әсер кабере Әтисенең кабере. Әтисенең кабере. Музей бар. Анда да бик әйбәтләр сөйлибез экскурсовод. Әгәр дә барабыз дисәгез, bir хәбәр салып алабыз. Ашыгыз сезнең кайда? Тоже заякыбыгыз. Бирмәдек, бирәсезме? Бирмәдек. Хәзер хәтәм бирик. Хәзер хәтәм бирик сәлимә. Яна бер барып килмәсен. Һәм үзләренә барып килик. Дөрестән дә авыл кеше сөйләве буенча дип яза ул. Үзе хәтерләми ул мизгелләрне. Шуңа күрә әйтәсем килә, бәлки ул дәрәҗәдә булмагандадыр дип. Ләкин инде bir ай эчендә Мәмдүдә әлбәттә үзенең нәни улын үз янына алдыра ул. Бик ярата үзенең улын, сүз дә юк. Күрәмсең, Шакир муллада начар кеше булмаган. Тукай шушы исендә калганнар әсәрендә яза. Мин ди бу авылга, бу гаиләгә ничек килеп кергәнемне хәтерләмим ди, ничек барганыбызны да хәтерләмим ди. Ләкин шунысы ачык хәтеремдә, Шакир мулланың ак ипи өстенә бал ягып биргәнен ди. Күрәсез, начар кеше булмаган ул. Алып чыгып киткәннәрен күргәч, мин ялан аяк, ялан баш ди, капка астыннан чыгып усак кына вакыт, әнкәйне бирегез, әнкәйне кайтарыгыз дип елап барганымны хәтерлим ди. Һәм әлбәттә, менә бу үзәк үзгәч мизгелләр була Тукай тормышында. Кәррәсин, һәр ишектән сөрде углыңа мәхәббәт сакчысы. Бар күңелләрдән җылы йомшак синең кабрең ташы. Шунда тамсын күз яшемнең иң ачысы һәм татлысы дип язган була Тукай. Булып кергән апам ди. Һәм үзенең язган хатында, апам, синең яхшылыкларыңны ди, мин гүргә кергәндә дә мәңге онытмам дип язган була. Менә шундый авыр мизгелләрне